2024 ел, Казан, Татарстан Республикасы башкаласы. 1 миллион 300 меңләп кеше яшәгән заманча шәһәр. Мәчетләре, метросы, халыкара һава аланы эшләп тора. Бүгенге Русиядә иң яхшы, иң бай шәһәрләрнең берсе булып санала. Ә ниндидер 36 ел элек кенә Казан совет җирләрендәге иң хәерче шәһәрләрнең берсе буларак кабул ителә иде. Тузган торак, кибетләрдә чиратлар, яшь үсмерләрнең җинаять төркемнәре һәм оеша гына башлаган татар милли хәрәкәте. Календарьда 1989 ел. Бу сериядә нәкъ менә шушы елны искә төшерәбез. Мин Казанда яшим, Казан университетында укыйм, тарих факультеты. Талоннар чор иде, буш кибетләр чор иде. Аена 2 мәртәбә 200 граммлык колбаса алу чоры иде. Шуңа күрә, ләкин беркем дә ачтан үлмәде нигәдер. Мин моны теге ул заманны мактап әйтмим, ләкин кеше шундый авыр шартларда да яшәү өчен ниндидер ямь таба белә иде. Рим Гыйльфан, Азатлык радиосының татар башкорт хезмәте җитәкчесе. Прагада яши. Апаста туып үскән яшь егет 1989 елда ул Казан университетының тарих факультеты студенты. Менә мин хәтерлим, Апаска Казаннан кайтыр өчен башта Кара Тун станциясенә кайтасың. Дизельдә, кызыл дизельдә ул 3 сәгать кайта. Чат саен туктап, килсә килә, килмәсә юк дигәндәй. Һәм дә аннан әле 7-8 чакрым автобус белән кайтасы. Ул автобус шундый ук ни белән эшли, теләге булса төшә Кара Тунга, булмаса төшми. Һәм кеше шуннан кайтырга тиеш. Ни гаҗәп, автобуслар дыңгышлап кайтса да, булмаган очракта да кешеләрнең ничектер көтү-көтү җәяү кайтуларын хәтерләмим. Һәркем җаен таба иде. 1989 елда Казан Татар автоном республикасының советча Татариянең башкаласы. Шәһәрдә инде ул вакытта ук 1 миллионнан артык кеше яши. Шәһәрдә 16 трамвай маршруты, 10 троллейбус маршруты, шактый гына автобус йөри. Трамвайда йөрү бәясе 3 тиен, троллейбуста 8 тиен. Нәкъ 1989 елда Казан тарихында беренче экспресс автобус йөри башлый. 71 санлы шушы маршрут Тукай скверыннан Җиңү проспектына таба бара. Шәһәр болай безгә ошады, ул яшел иде, чөнки без җәй вакытында яки яз вакытында килдек анда. Яшел иде, ямьле иде, ул яктан аны әйтеп булмый. Аннан соң безнең өчен билге зур әйбер ул шәһәр елга, елгалар арасында, ягъни су, зур су арасында. Без бит диңгез янында тордык, ләкин сезнең шәһәрегез ул елгалар янында, елга кырыенда иде. Сез бүген ишеткән, ишетә, ишетә торган музыкны, ул барысы да безнең халык музыка, иске халык музыклар яки яңа композиторлар. Денис Бәдретдин Финляндиядә туып үскән татар музыкант. 1989 елда ул беренче тапкыр Казанга килә. Болай инде беренче күренеш иде безгә шундый, шундый күренеш, кайсысы, кайсысы безнең исебезгә төшерде 1940-1950 елларда ясалган фильмнарны, Европада ясалган фильмнарны. Машиналар шулай ук иде бераз кызыклы, безнең күздә иске фасонда. Сезнең трамвайларыгыз булсын, автобусларыгыз булсын, алар ничектер бик тә ностальгик, шундый бик иске әйбер иде безнең күзебездә. Внимание! Скорый поезд номер 28, Татарстан, сообщение Москва-Казань. Озын, яшел һәм колбаса исе килә. Ул нәрсә? 1989 елның иң популяр табышмакларыннан берсе. Дөрес җавап Казан белән Мәскәү арасында йөргән Татарстан поезды. Татарстандагы кибет киштәләрендә арзан макарон һәм каен суы тутырылган 3 литрлы пыяла савытлар. Халык башка ризыкны я авылдан, я инде Мәскәүнең үзеннән ташый. Колбаса исе шуннан килә. Кофе кебек нәрсәне, мандарин кебек нәрсәне. Соңрак банан өстәлде моңа. Әфлисуннар, мәгъриб әфлисуннары нәкъ менә Мәскәүдән, хәтта кара бодай да Мәскәүдән кайта иде.